Академия театры сәхнәсендә тиздән премьера көтелә. Мәшһүр Кәрим Тинчуринның «Сүнгән йолдызлары» чыгачак. Классик әсәр бүгенге көндә нинди яңгыраш табар? Шул хакта безнең кунагыбыз Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Дания Нуруллина белән сөйләшеп алырбыз. Хуш килдегез, Дания ханым. Сәмсез, хәерле иртәләр. Эшегез бик тыгыздыр инде. Шулай, сәгать 11-дә репетицияга барасым бар. Өлгерәчәкбез әле сөйләшеп кайбер нәрсәләр хакында. Ничек менә бара репетициялар, ничек итеп күз аллыйсыз инде спектакльне? Илмира, безнең менә хәзерге вакытта инде 2 айга җитеп килә инде. Бик кызу эш өстә. Театрның сәхнәсендә Фәрит Бикчәнтәев үзебезнең күренекле драматургыбыз Кәрим Тинчуринның «Сүнгән йолдызларын» куя, сәхнәләштерә. Бик каты бара репетициялар, бик тырышып эшлибез. Сездән башканы көтеп булмый, әлбәттә. Рәхмәт инде Фәрит Бикчәнтәевкә миңа да роль бирде. Анда мин героиняның әбисен уйныйм. Гөлнур әби. Гөлнур әбине уйныйм. Дания ханым, инде бит сездә берничә тапкыр куелды һәм беренче, хәтта 4нче тапкыр куела дип әйтәләр. 4нче тапкыр сәхнәдә куела. Менә театрның тарихы буенча 1924 елны куелган беренче тапкыр. Шуннан соң бик күп сулар аккан, бик күп еллар узган инде. 1971 елны Марсель Хакимович менә шушы спектакльне куя. Аның өлешенә 2 тапкыр туры килгән дип әйтәләр Сүнгән йолдызлар. 2нче тапкыр ул 81 елны куя. Инде аннан соң да бик күп сулар аккан шунда. Бик күп инде. Менә куелыштагы аермаларны сез үзегез дә сизәсез инде, әмма теге замандагы Сүнгән йолдызларны без тетрәнеп карый идек, күз яшьләренә тиелеп. Һәрбер режиссерның үзенең карашы бар бит инде пьесага карата. Марсель Хакимович 2 тапкыр куйды, икесендә дә аның бер төрле инде ул герой белән героинялар. Башкалар булды. Иң беренчесендә инде Наил Аюпов белән Флора Хәмитова уйнадылар. Икенче куелышында Илдар Хайруллин белән Алсу Гайнуллина уйнадылар. Мин үзем икесендә дә күмәк күрештә катнаштым. Хәер, ул бит җырлы биюле спектакльдә авыл яшьләре катнаша. Шулай инде анда без әле яшәрәк вакыт иде безнең. Шуңа күрә инде бик рәхәтләнеп, теләп катнаштык инде. Бик матур барды ул спектакль, бик күп гастрольләрдә йөрдек ул спектакль белән. Ничектер менә халык та бик яратып калды ул спектакльне. Кеше язмышлар тетрәндерә әйләнде. Менә бусында ничек уйлыйсыз? Менә алгы планга социаль мәсьәлә куелганмы, яисә инде гашыйклар мәхәббәте, яисә инде шул социаль планда гашыйклар мәхәббәте барамы? Икесе дә бергә бара инде алар. Икесе бергә бара. Монда билгеле декорацияда бик сараңгына дип әйтим инде, үзенчәлекле булачак. Аннан соң пластик биюләр кертелде. Хәтта балетмейстер чакырттылар шул биюләрне куярга. Аннан соң героинялар, геройлар һәм күмәк күренештә билгеле театрның барча яшьләре катнаша. Чынлап та яшь артистлар әйбәт. Серләр ролендә дә таныш булмаган актриса, ул студенткамы? Ул Фәрит Бикчәнтәевнең 3нче курсында укый торган студентка. Егетне уйный торган инде шулай ук укучысы булган. Хәзер инде ул безнең театрда артист булып эшли. Бик тырышып эшлиләр, репетициялар бик шул кадәр бирелеп ясыйлар репетицияларны. Минем уемча әйбәт кенә үзенчәлекле ниндидер бер яңача булачак ул спектакль.
Өлкәннәрдән инде Алсу Гайнуллин белән икәү генә катнашабыз. Менә чынлап та Без дә өлкән булдык инде. Сез өлкән буынга әйләндегез һәм яшьләр ничексең бер мәйданчыкта яшьлек белән өлкәннәр бер-берсен аңлыйлар. Аңлыйбыз, бик әйбәт аңлыйбыз, бик әйбәт. Безгә дә рәхәт, алар белән бергә катнашып уйнарга күңелле. Чөнки Фәритнең үзенең карашы бар, куелышы да аның, ничектер икенче декорациялар, бик сирәк кенә бер скамья, ике тубаретка, менә шундый күренешләр бар. Бүтән җирдә инде андый тәрәзәләр, ишекләр юк, сәкеләр юк. Чөнки без андый спектакльләрдән ерагайдык инде хәзерге заманда. Шуңа күрә Замана үзенең үзгәрешләрен кертә. Салих Сайдашевның гаҗәеп матур музыкасы бара инде. Аны да шундый кирәкле җирдә генә, шундый сузынкы җирләр бар. Шундый менә гаҗәеп матур күренештәр. Бик матур итеп тасвирланды. Хәзер инде премьерның кайчан буласың гына әйтәсез калды. Тамашачыларны чакырырга кирәк. Премьера 15-дә һәм 16-сында 3 тапкыр куела. Рәттән 3 кич сүнгән йолдызларны карап алачак. Дания ханым, менә үзегезнең тагын нинди рольләрегез бар әле? Нәрсәләрдә тамашачы сезне күрә ала, сезне күрергә килгән чиракта? Минем, Аллага шөкер, минем эшләрем бар. Шулай ук менә 30 елга тутырырбыз инде, Григорий кияүләрендә катнашып киләм. Анда да бөтенесе яшьләр, уйныйлар, бер өлкәннәрдән инде Наил Дунаев, Илдус Әхмәтҗанов, мин, Фирая Акбәрова, Юкачева. Инде берничә состав алышында. Анда барсы да инде яшьләр хәзер. Шуннан соң менә Башкорт драматургы Буляковның «Сөясеңме, сөймисеңме» спектакле бара. Без инде менә хәзер 14нче елны куелган иде. 6-нчы сезонны уйныйбыз, Аллага шөкер, халык йөри, бик сөйнечле күренеш. Без дә сөйнәбез, Дания ханым, сез һаман халыкка кирәк, сезне бик яраталар. Бүген безнең иртә белән менә студиябызга килеп ям бирүегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Аннан соң Миркәйбан Айсылу спектаклендә катнашам. Менә хәзер сүнгән йолдызларда. Күрәсезме, күпме эш. Аллага шөкер, бик яшендә шулкадәр эш алып бару бигрәк күңелле инде. Дания ханым, уңышлы булсын премьерга. Бик рәхмәт сезгә дә, чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт.